галимнәребез болай дип әйтә. Син вакытыңны үткәрәсең һәм шул сәбәпле фарызларны калдырасың икән, бу харам. Мәсәлән, шул сәбәпле намазың кала икән, төне буе интернетта утырдың, иртәнге намазны йоклап каласың икән, яки шул интернетта, социаль челләрдә утырып намазны вакытыннан кичектерәсең икән, булар бөтенесе харам. Чөнки яки мәсәлән сиңа тиешле булган әйберләрне эшләмисең икән, мисал өчен кеше вазыйфасы эшкә баргач эшләү. Әмма дә ләкин әгәр дәген ул эшләмичә вакытын социаль челләрдә утыра икән, инде бу үзенең тиешле булган эшен эшләми һәм вакытын бушка үткәрде һәм инде аңар хезмәт хакы инде харамдаган булырга мөмкин, әгәр дәген ул тиешле эшен эшләмичә вакытын әрәмгә үткәрсә. Әгәр дәген фазилатлы әйберләрне калдыруга сәбәпле була икән, мәсәлән, Коръән уку, зикр әйтү, нәфил намаз укулар шикелле саваплы гамәлләрдән безне шушы социаль челтәрләрдә утыру безне калдыра икән, бу мәкрух санала.